Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Һәммәләребезгә дә Аллаһ субхана ва тәгаләнең рәхмәтләре, сәламнәр һәм бәрәкәтләре булсын. Аллаһ Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Малларыбызга, балаларыбызга, гаиләләребезгә бәрәкәт бирсен. Бу дөньядан Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләренә ирешеп, ахирәттә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре белән Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән җәннәтләргә ирешүләр насыйп кылсын. Без инде үткән атнада җәннәт турында карап киткән идек. Инде кеше үзенең барачак урынын белергә тиеш. Һәм бу атнада инде без җәһәннәм турында карап китәргә тиешбез. Һәм инде ул үзенең бармаска тиеш булган урынын да белергә тиеш. Без инде, мәсәлән, урманга да җиләккә җибәрәбез икән инде балаларны. Я сукый балыкларга җибәрәбез икән, әйтәбез инде шулай, шулай, шунда балык бар, шунда җиләк бар, шундый урын дип инде. Һәм инде шул ук вакытта кисәтеп куябыз. Елан чакмасын, суга бата күрмә, сазга төшмә, тегеләй итмә, болай итмә, бөтен куркынычын да әйтеп куябыз. Шуның кебек без инде куркынычын да белергә тиешбез. Менә шушы шәригатьне үтәмәгән очракта нәрсә булган. Аллаһ субхана тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Әгуду биллаһи минәш шайтанир раҗим. Тәфгалу фәттакун нар ллати вакудухан насу вал хиҗарату угиддат лил кафирин." Куркыгыз җәһәннәм утыннан, аның эчендә утын булучы адәмнәр һәм ташлардыр. Ул җәһәннәм Коръән белән гамәл кылмаучы кәферләргә хәзерләнде. Аллаһ Тәгалә үзенең колын шушы аяти кәримә белән кисәтә, куркыта, чөнки кеше үзенең гамәлләрендә ирекле. Аның гамәле нияте дөрес булырга мөмкин, дөрес булмаска мөмкин. Гамәле нияте дөрес булса, ул Раббысының рәхмәтенә, җәннәткә ирешә. Әгәр дә аның гамәле нияте дөрес булмаса, ул җәһәннәмгә ирешә. Һәм инде әйткәнемчә, без инде үткән дәрестә җәннәт, аның әһелләрен, анда ирешү өчен нәрсәләр кирәклеген карап киткән булсак, бүген инде җәһәннәм турында азрак кына булса да безгә өйрәтелгән рәвештә нәрсә икәнлеген һәм инде анда кемнәр ирешәчәклеген карап китәрбез. Һәм инде адәм баласы дин турында, шәригать турында бик җиңел уйлый. Аның фикеренчә, дин ул кешелекне тәртиптә тоту чарасы. Ул кешелекнең кайчан да булса бетәчәген уйламый. Ул үзенең уй-фикерләрен дөнья белән генә чикли. Ни үкенеч, бу фикер бүгенге көндә фән галимнәре арасында киң таралган. Шуңа күрә дә үзен мөселман санаган, гамәл-гыйбадәт кылмый торган күп кенә галимнәр арасында Коръәнне, ислам динен тикшерүчеләр, ислам диненең һәр халыкта үзенчә булырга тиешлеге турында, евро-ислам турында һәм башкаларның дөреслеге турында аңлатырга теләүчеләр бар. Алай гына да түгел, алар үзләренең дөреслекләрен үзләренчә исбатлап, төрле фәнни хезмәтләр язалар. Ислам динен үзгәртүгә кадәр алыналар. Һәм инде чынлап та инде күп кенә ниләр караганда, менә укыйсың галимнәр э, сүзенә колак салалар инде, алар бит фәнни яктан инде аңлаткан булалар үзләренчә диннең нәрсә икәнлеген һәм дөньяларның ничек килеп чыкканлыгын, башка нәрсәләр турында һәм кешене бу шайтанның адымнарының берсе алып кереп китәләр, үзләре артыннан ияртәләр. Ә инде түрәләребезгә килгәндә, алар өчен дин фәкать мәдәниятнең бер тармагы, яисә бөтен кешедә үтәү гадәткә кергән бер йола гына булып тора. Гади гына киенү рәвешендә белмичә, намаз укымыйча, ураза тотмыйча, кыскача гына итеп әйткәндә, ислам диненең элементар кагыйдәләрен дә белмичә һәм үтәмичә торып, дин мәсьәләләрен тикшерү, үзгәртү ул динне бозуга, җәмгыятьтәге тотрыклылыкның бетүенә китерә. Һәм инде без дөрес аңларга тиешбез, дин ул җәмгыятьтә тәртип салу чарасы түгел, Коръән ул фән түгел. Ул Аллаһ Субхана Тәгалә тарафыннан безгә иңдерелгән яшәү рәвешенең кыскача аңлатмасы дип әйтсәк, безгә гыйбрәт алыр өчен төрле тарихлар аңлатылган, ул шундый безгә бирелгән Аллаһ Тәгаләнең китабы, безгә бирелгән могҗизасы. Һәм инде менә шушы Аллаһ Субхана Тәгалә нең барлыгын, берлеген аны инде аңлатырга кирәк түгел, ул бар. Без инде менә шул мәдрәсәләрдә укып, аны күпмедер дәрәҗәдә беләбез. Һәм инде бу дин дә ул безгә яшәү рәвеше иттереп бирелгән шәригать. Һәм инде әгәр дә кем шуны үти, кем Аллаһ Тәгаләнең берлеген барлыгына ышана, кем аның пәйгамбәренә, пәйгамбәре Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм икәнлегенә һәм башка пәйгамбәрләрнең дә аның пәйгамбәрләре, расуллары икәнлекләренә ышана, ул җәннәткә керә, әгәр дә инде тормышын шәригатьчә шулар кушканча алып барса. Әгәр дә кем шуларны бөтенесен дә инкар итә икән, ул җәһәннәмгә ирешә. Һәм инде динне дөрес аңламау ул адәм баласының гамәле дөрес булмауга китерә. Ә бу исә үз чиратында аны дөньяда да һәм иң куркынычы ахирәттә дә бәхетсез итә. Адәм баласы ахирәтне өмет итүдән бигрәк дөньяны өмет итә, әмма дөнья адәм баласын ахирәттән читләштерә. Әнәс радиаллаһу анһудан риваять кылына, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Кулында Мөхәммәднең җаны булган зат белән ант итеп әйтәм, әгәр мин күргәнне күргән булсагыз, сез аз көләр һәм күп елар идегез." Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер вакыт килеп керә мәчеткә һәм анда инде сәхабәләрнең көлешеп утырганнарын күрә һәм шул сүзләрне әйтә. Аннан сорадылар: "Эй Расулуллаһ, эй Аллаһның илчесе, нәрсә күрдең соң син?" дип. Ул җәннәтне һәм җәһәннәмне күрдем дип әйтте. Җәннәт булган кебек бүгенге көндә җәһәннәм дә бар һәм аны пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм күргән. Тирмизидә җәһәннәмнең ничек халык кылыну турында хәдис китерелә. Әбу Һурайрадан риваять кылына, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Тәмуг уты кыздырганга кадәр 1000 ел утка ягылды." Кызарганга кадәр 1000 ел утка ягылды. Моннан соң агарганга кадәр 2000 ел буе 2000 ел буе утка ягылды. Соңыннан каралганга кадәр янә 1000 ел ягылды, ул ут караңгы кич кебек карадыр. Һәм менә шушы хәдис тә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең пәйгамбәрлегенә бер дәлил булып тора торгандыр. Кемнәр аз гына булса да физиканы укыган белгәннәр. Инде укый яза белмәгән пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм чүлдә үскән һәм инде аның хәтта инде ниләр тимерчеләр дә булмаган дип әйтик инде нәселләрендә. Һәм менә шул утның иң элек кызыл төскә кергән кыздыргач, аннары инде ак төскә кергән, аннары кара төскә кергән белү ул үзе үк бер аның менә шундый күп белемгә ия булуын күрсәтә. Тәмуг утының катылыгы турында пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Дөреслектә сезнең бу утыгыз тәмуг утыннан 70 өлешенең бер өлешедер." Әйттеләр: "Я Расулуллаһ, безгә бу ут та җитәрлек булыр иде." Ул әйтте: "Ул аңардан 69 өлешкә артыграк, ә аның һәр өлеше шушы ут кебек." Аллаһ Тәгалә җәһәннәмне халык кылганнан соң Җәбраил фәрештәне җәһәннәмне карарга җибәрү турында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә. Аннан соң Аллаһ Тәгалә Җәбраилне җәһәннәмгә җибәргән һәм әйткән. Аннан соң, ягъни без инде үткән дәрестә карап киттек, җәннәтне карарга җибәрә һәм аннан соң җәһәннәмне карарга җибәрә Җәбраил фәрештәне. Һәм әйткән: "Бар һәм әһелләренә хәзерләнгәнне карап кил." Җәбраил галәйһиссәлам җәһәннәмгә карап, өстенә өстенә менеп гөрләп янганын күрде һәм килеп әйтте: "Көчең белән ант итәм, аның турында ишеткән кеше анда кермәс." Ягъни шушы җәһәннәмнең әшәкелеген, катылыгын ишеткән кеше ничек булса да анда кермәскә тырышыр. Бөтен гамәл гыйбадәтен кылыр, бөтенесен эшләр. Шушы хакта әйтә Җәбраил фәрештә, аның турында ишеткән кеше анда керми калмас дип. Һәм Аллаһ Тәгалә әмере белән җәһәннәм шәһвәтләр астына яшеренде. Һәм Аллаһ әйтте: "Бар яңадан аны һәм әһелләренә хәзерләнгәнне карап кил." Карап килгәннән соң Җәбраил галәйһиссәлам әйткән: "Көчең белән ант итәм, беркем дә котыла алмас, бөтен кеше шунда эләгер дип курыктым, куркып киттем" дип. Ягъни җәһәннәм әйләндереп алына төрле бүгенге көндәге тыелган нәрсәләр белән хәмер, зина, инде шушы дөнья байлыклары, дөнья ләззәтләре белән кеше бит инде шушы дөнья ләззәтләренә алдана һәм шуңа Җәбраил фәрештә әйтә, мин ди курыктым ди, анда беркем дә керә алмас дип. Чөнки кеше дөнья ләззәтләренә кыска гына шушы дөньяга алданып, җәһәннәме турында онытыр, аның менә сыйфатлары турында, анда куркынычлыклар турында онытыр һәм ул инде шушы җәһәннәм әһеле булыр. Җәһәннәм бар, әмма ул кыямәт көнендә китереләчәк. Бу хакта Абдулла ибн Мәсгудтан китерелгән хәдистә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, кыямәт көнендә җәһәннәмне өстерәп китерерләр. Аның 70 мең тоткасы булыр, һәр тоткасында 70 мең фәрештә булыр. Бу хәдис безгә җәһәннәмнең никадәр зур икәнлеген күрсәтә. Һәм инде мин инде фәрештәләр турында әйтеп киткәндә аңлаткайным. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, миңа ди фәкать ике фәрештәне күрергә туры килде. Үз кыяфәтендә аларның колак яфракларыннан алып иңнәренә кадәр ара 700 еллык юлга тиң булыр ди. Фәрештәләрне уйларга кирәк түгел, 70 мең фәрештә алып килер, алар теге бәләкәй нидер без уйлый дип. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә күрсәтелгән фәрештә фәкать шушы шушындый зурлыкта булган. Һәм инде шундый фәрештәләр 70 мең фәрештә һәм һәр тоткада һәм 70 мең тоткасы булыр җәһәннәмнең. Шундый зур булыр. Бу хәдис безгә җәһәннәмнең никадәр зур икәнлеген күрсәтә. Җәһәннәмнең тирәнлеге турында Әбу Һурайрадан риваять кылына, бер вакыт без Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм белән бергә утырганда түбәнгә ыргытылган ташның төшеп бара торган тавышын ишеттек. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сорады: "Сез беләсезме бу нәрсә?" Әбу Һурайра әйтә: "Без Аллаһ һәм аның илчесе белүчерәк дип әйттек." Ул бу 70 ел элек җәһәннәмгә ыргытылган таш, ул әлегә кадәр хәтта тамугның төбенә җиткәнче төште дип әйтте. Шушындый зур тамуг ул тулы булачак. Тамуг үзе үк үзен тутыруларын сораячак һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Яумә нәкулу ли җәһәннәмә һәл имтәләти вә тәкулу һәл мин мазид." Ул көндә җәһәннәмгә инде булдыңмы диярбез. Җәһәннәм янә керүчеләр бармы, монда урын күп дияр. Җәһәннәм 7 каттыр. Кайбер галимнәрнең фикеренчә, беренче катта гөнаһлылар булыр. Җәһәннәм дип атала. Икенче катта яһүдиләр булыр, ләзә дип атала. Өченче катта насаралар булыр, христианнар. Әл-Хутама дип атала. Дүртенче катта сабиялар, ягъни йолдызга табынучылар булыр, Әс-Сагир дип атала. Бишенче катта утка табынучылар булыр, Сакар дип атала. Алтынчы катта мәҗүси гарәпләр булыр, Әл-Җахим дип атала. Җиденче катта мунафиклар булыр, Әл-Хавия дип атала. Бу инде җәһәннәмнең төбенә төшкән саен өстән аска иң җиңеленнән иң авырына кадәр санап кителде. Аллаһ субхана тәгалә әйтә: "Вәликуллин дәрәҗәтун мимма гамилу ва ма раббука бигафилин амма ягъмалун." Дөньяда кылган савапларына вә гөнаһларына күрә ахирәттә һәр кеше өчен җәннәтләрдә һәм җәһәннәмдә төрле дәрәҗәләр булыр. Раббың кешеләрне кылган эшләреннән гафил түгел. Кешеләр һәм җеннәр генә түгел, хәтта кояш белән ай да тәмугта булырлар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Кыямәт көнендә кояш һәм ай тәмугка бәйләп куелырлар." Җәһәннәмгә урнаштырылган кешенең ризыгы ни булыр? Бу турыда Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна агтатна лиззалимина наран ахата бихим сурадикуха ва ин ястагыйсу югасу бимаин калмухли ясвил вуҗуд би'са шарабу ва саат муртафака." Аллаһ субхана тәгалә әйтә, Коръән белән гамәл кылмыйча үзләренә золым иткән имансызларга без ут хәзерләдек. Аларны утның ялкыны вә төтене чолгап алыр. Алар эчәселәре килеп интексәләр, эчерер, эчерелер аларга кайнарлыкта эрегән бакыр кеби сасы эрен суы. Ул су бик каты кайнарлыктан эчкәндә йөзләрен көйдерер. Ул нинди кабахәт эчемлектер вә ул урын нинди кабахәт урындыр. Нинди җәзалар көтәсең? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, дөреслектә утта дөя муеннары кебек еланнар булыр. Ул еланнар бер ялау белән тәмуг әһеленең берсен тешләсәләр, аның авыртуы 40 елга барыр. Дөреслектә утта ишәкләр кебек чаяннар булыр. Әгәр алар берсен тешләсәләр, аның авыртуы 40 елга барыр. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм утның иң җиңелен тасвирлап әйтә, Дөреслектә газап йөзеннән ут әһеленең иң җиңеле аякларына уттан булган баулы сандалилар кигезелер. Бу ике башмактан казан кайнаган кебек аның мие кайнар. Дөреслектә ул моны газапның иң катысы дип уйлар. Әмма бу газапның иң җиңеледер. Һәм инде безгә Коръән аятларыннан һәм хәдисләрдән тәмугта булган җәзаларның иң җиңелләре хакында гына әйтелә. Ә инде җәзаның катырагы фәкать түбән катында дип кенә әйтелә. Һәм инде без җәннәттәге нигъмәтләрнең никадәр безнең өчен шундый нигъмәт булуларын, инде ләззәт булуларын аңламаган кебек, без тәмугта да аның инде аңламыйбыз, никадәр каты җәза булачагын без аңламыйбыз, башыбызга китерә алмыйбыз. Шуңа күрә бу чагыштырып әйтүләр, бу иң җиңелләре, без аңлый торган рәвештә генә әйтеләләр. Һәм Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә: Иннәл мунафикыйна фид-дәркил әсфәли минән-нар. Кафирләргә дус булып мунафик булган мусульманнарның кайтачак урыны шиксез җәһәннәмнең иң түбән катлавындадыр. Тәмугка ирешкән кешене хәле мөшкел булачак. Ул үкенәчәк, башкаларны гаепләячәк, әмма аның аклануы кабул ителмәячәк. Хәле җиңеләймәячәк. Аллаһ Тәгалә әйтә: يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أتغنى الله وتغنى الرسول وقالوا ربنا إنا أتغنى سادتنا وكبراءنا وأضلونا السبيل ربنا آتيهم ضغفين من الغذاب والغنهم لغنا كبيرا. Allah Subhanahu Teala әйтә, ахирәттә хөкемнән соң йөз түбән утка салынып җәһәннәм утында кайнаган вакытта ул кешеләр әйтерләр: ни булыр иде безгә, әгәр Аллаһка итагать иткән булсак, дахи һич кемгә итагать итмичә пәйгамбәргә итагать иткән булсак, әлбәттә җәһәннәм утына ташланмаган булыр идек. Алар янә әйтерләр: И Раббыбыз, без дөньяда патшаларыбызга һәм картларыбызга иярдек. Күрәсез, алар безне адаштырдылар. И Раббыбыз, аларга безгә биргән газапның ике өлешен бир һәм аларны зур ләгънәт белән ләгънәт кыл дип. Ягъни бер-берсенә инде үкенәчәкләр, әйткәнемчә, бер-берсен гаепләячәкләр, патшаларны бүген дә менә әйтүчеләр бар, менә ни дип инде ул дәүләт тарафыннан булырга тиеш, ислам дине кертелергә тиеш, мәктәпләрдә балаларга бирелергә тиеш дип. Әмма инде бу телдә генә әйтелә торган сүз. Чөнки менә күпме нитеп сорап килгәннәре бар, нишләп мусульман балалар бакчасы юк дип. Оештырып карадык мөхтәсибәт тарафыннан. Балаларны илтүчеләр юк. Мәктәпкә менә бардык, мәктәпләр оештырып карадык. Шулай ук мәктәпкә балаларын илтүчеләр аз. Бүген көндә инде кемнәр мусульман дип саный, үзләрен инде мусульман дип саныйлар, кемнәр гыйбадәтләрен кылалар, кемнәрнең иманнары көчле дип әйтер идем хәтта, алар бирәләр мусульман бала мәктәпләренә. Ә инде мондый гади кеше, әгәр инде берәр түрә дә булсалар, алар мәктәпкә бирәләр, инде төрле дәрәҗәле мәктәпләргә бирергә маташалар, тырышалар үзләренең балаларын. Һәм инде менә шу мусульман мәктәбе оештырылып кына да, һәм шунда берәр нинди ярдәм кирәк дип әйтә башласаң, анда инде ата-аналар арасында шулай ук тавыш чыкканны да күрергә туры килә. Без бит түлибез, без бит налоглар түлибез, без башкаларын түлибез дип. Ул бит безнең балалар. Налог түләсәк тә, өстән киләме, килмиме, тотыйк үзебезнең мәктәпләрне мисал иттереп, үрнәк иттереп. Аны гына тотарга була бит. Мәсәлән, менә Казанда иң престижный дип әйтелә инде яһүдләрнең мәктәбе, еврейләрнең мәктәбе дип әйтелә. Алар бит тоталар, алар бит балалар өчен бирәләр. Ә нигә без менә шуны ниләрдә бирәбез? Хәтта анда ул мәктәптә татар балалары да дип укый дип ишетеп беләм. Шуңа күрә инде менә бу кемнедер гаепләргә яңадан безнең урыныбыз юк. Бу дөньяда без үз балабызны гына үзебез тәрбияләрлек, үз балабызны гына үзебез укытырлык. Һәм инде кемнедер моның өчен сүгәргә дә кирәк түгел, кемнәндер өмет тә итәргә кирәк түгел. Барыбыз бергә тырышып шулай күтәргәндә генә динне күтәрелә алабыз. Әмма инде ничек кенә бер-берсенә бәла ягырга тырышсалар да, тәмугта һәркемгә үз өлеше бирелә, беркемгә дә арттырылмый һәм киметелми. Тәмугка зур гөнаһлы, Аллаһка ширк катмаган мусульманнар да эләгәчәк. Әмма гөнаһларына күрә күпмедер янгач, алар котылачаклар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: Тыңлагыз, чынлыкта сезгә кадәр булган китап әһелләре 72 төркемгә бүленделәр. Һәм чынлыкта бу өммәт 73 төркемгә бүленәчәк. Шуларның 72-се утка һәм берсе генә җәннәткә керәчәк. Һәм алар җәмәгатькә тотынганнар. Һәм инде менә шу без бүген мусульманнар дип йөргән өммәт, безнең өммәт дип әйтим инде, ул 73 төркемгә чынлыкта бүленәчәк. Һәм шуның берсе генә җәннәткә керәчәк дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, һәм алар турында да әйтә, алар җәмәгатькә тотынганнар. Һәм бүгенге көндә мәчетләр бар, мәчетләргә йөрик, интернеттан алмыйк динне, һәм инде алмыйк очраклы кешеләрдән, һәм инде бүген әйтүчеләр бар, менә шулай-шулай мин беләм, мин беләм дип әйтеп йөрүчеләр кем генә белсә дә, җәмәгатькә тотыныгыз дигән. Мәчеттә инде ничек кенә булса да бар, кайсы гына мәчетне карасак та, ул инде үзенең мәчетенә күрә бары да гыйлемле имамнар белән тәэмин ителгән. Һәм шуңа күрә дә инде мөрәҗәгать итәргә кирәктер фәкать мәчетләргә генә. Мәчеттән читтә динне эзләргә кирәк түгел. Һәм инде ирләргә намазларны мәчеттә укырга кирәк. Җәһәннәм мәңгелек. Гөнаһлы мөселманнардан башкалар анда мәңге калачаклар. Аллаһ Тәгалә әйтә: Бәлә мән кәсәбә сәйәтәү вә әхатәт бихи хатиәтүһү фәүләйкә асхабун нари һум фиһа халидун. Бәлки бер кеше фәхиш вә хәрам эшләрне кәсеп итсә һәм ул кешене хаталыклары чорнап алса, андый кешеләр, әлбәттә, ут әһелләре һәм алар анда мәңге калырлар. Һәм инде без бүген, әлбәттә, инде җәһәннәм турында карап киттек. Мин инде шул нидә вәгазендә әйткәнемчә, инде җәһәннәмне аны тасвирлап бетереп кенә булмый. Һәм инде әйтеп аңлатып кына булмый. Аны безгә аңлатыла, куркытыла. Утлы башмак киюләр дип, без шул башмак уровеньда гына аңлыйбыз дип әйтсәм дә дөреслектән ерак китмәмдер. Шуннан арысы безгә әйтелми. Һәм инде шушыннан шушындый сынаулар, чаяннар белән, еланнар белән менә җир йөзендә ни ди, ниләр кеше менә интегә торган ниләр бар, шулар белән аңлатыла безгә. Һәм инде кешенең инде менә яна тиресе бетә, бер яңадан соң янып бетми, ул яңадан кеше булып торгызыла, итләр, тиреләр үсә, өр яңадан яна, һәм менә шушы кабатлана, кабатлана, һәм шул мәңге бара торган газап. Шуңа күрә дә инде җәһәннәмнән сакланыйк, җәннәтләргә омтылыйк һәм инде гамәл гыйбадәтләребезне кылыйк. Аллаһ Тәгалә безгә йөкләгән шәригатьне үтик һәм инде ул үтәмәслек түгел, чөнки кеше иттереп, адәм иттереп Аллаһ Тәгалә безне яраткан икән һәм инде ул безгә яшәү рәвешен үтәми торган иттереп бирми, үти торган иттереп бирә. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә омтылыйк. Хәтта без инде бу дөньяда караганда да, әгәр дә шәригатьтән бозылган, читкә тайпылган халыкларны алып карасак, аларның тарих күзлегеннән караганда аларның күтәрешләре бер мизгел кебек кенә. Европа цивилизациясе дә 1800 елларда күтәрелә башлады. Менә 2000 ел, 300 ел дигәндә инде анда никахлар юк, балалар тумый, ул уже үзенең бетүенә бара. Шәригатьсез ни шәригатьсез өммәт дип әйтелә, шәригатьсез халык. Һәм инде шуңа күрә дә алданмыйк бу дөнья ниләренә, ләззәтләренә. Инде үзебезнең тормышыбызны алып барыйк шәригатьчә иттереп, белем кирәк, мәктәпләргә барыйк, балаларыбызны укытыйк, тәрбиялик. Мөселман кеше ул теге иң ни генә кеше булырга тиеш түгел бит инде ул. Түбән катламдагы эшләрне эшли торган дворник, анда уборщица кебек, шундый көтүче кебек ни, ул булырга тиеш профессор да, ул булырга тиеш зур галимнәр дә, дөньяны ислам дөньясы алып барырга тиеш. Ничек менә элек беренче 100 елларында алып барды ислам бөтен дөньяны үз артыннан, шулай иттереп ул бүгенге көндә дә алып барырга тиеш һәм ул алып барачак та. Менә бүгенге көндә бара торган сугышларның бәласе дә шунда, кеше белемне бер читкә куеп, белемсезлек белән барып, ахыр чиктә үзара сугышып, талашып ята. Әгәр дә без дингә, динебезне белем белән бергә бәйләсәк, белемгә омтылсак, иншалла безнең халыкка бу проблемалар килмәс дип өмет итәсе килә. Аллаһ субхана тәгалә һәммәләргә саулык, сәламәтлек бирсен, иман байлыгы бирсен. Инде тормышыбызның бәрәкәтле булуын насыйп кылсын, үзебезгә, балаларыбызга, гаиләләребезгә бәрәкәт биреп, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләренә ирешеп, ахирәттә дә Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән җәннәтләргә ирешүләр насыйп кылсын, безне җәһәннәм утларыннан сакласын. Шулай иттереп догаларыбызны кылыйк һәм Аллаһ Тәгалә догаларыбызны кабул кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.